Менә бәрәңгенең сабаклары шушындый халәттә инде. Биектауның татар урматы авылы бу. Гыйльмановлар бәрәңгене 4-нче майда утырткан була. Матур гына тишелгәннәр, чүбен утаганнар, төбенә өер вакыт җиткәндә кырау суккан. Җиде суты бәрәңге бакчасының 3-тән-1-ндә шундый хәл. Бу кырау кичә иртә белән чыкканда инде бәрәңгеләр шушындый состояниедә дип әйтергә була инде. Ну кичә капкарайдалар, ә бүген уже иртә белән чыктым, яшәреп, матурайып киткәннәр. Моңарчы мондый хәлле күргәннәре булмаган, шулай да уңыштан өмет өзмиләр. Хәзер тернәкләнсеннәр дип су сибә башлаганнар. Минем аны ишеткәнем бар инде, су сибәргә кирәк дип. Шуңа күрә хәзер менә иртәгә трактор чакырдым, трактор төбенә йып сызып китә дә, аннары үземнең су сибә торган әйберләрне куеп, яхшылап су сибәргә инде. Буеннан-буена сузылган бәрәңге бакчасы, кырау түбәнлектә үсеп утыручы үсентеләргә тигән. Аларның яфраклары хәзер каралып, сулып төшкән, югарыда үсеп утыручы бәрәңгеләргә тимәгәндә диярлек. Аның каравы бәрәңге кортларына зыян килмәгән. Ну, башкасы булмаса да, зато колорадский жук үлмәгән. Инде бүген ничә 5-6 штук тотып үтердем. Бүген республика районнарынан бер-бер артлы кырау зыяны турында хәбәрләр килә. Әгерҗидә кабак өшегән, кара янган бәрәңге бакчалары видеосын социаль челтәрләргә Кукмара, Мамадыш, Орча, Балтач, Саба һәм башка районнарда яшәүчеләр урнаштыра. Кичәгә ничек матур утырадыр. Быел вряд ли әйбер булыр. Һава торышын алдан карап баручылар уңышны саклап калу өчен чарасын күргән. Төн йокысын калдыруын калдырганнар, әмма бәрәңгене туңдырмаганнар. Моның өчен бакча тирәли учак якканнар һәм төтен җибәргәннәр. Градусник показывает -2 градуса. Вот мы в час вышли и с часу тихонько сжигаем, тихонько пускаем дым. Икенче бер авылда бәрәңге сабагы өстенә салам сипкәннәр. Бүген халыкны бер сорау борчый. Өшегән сабаклар кабат яфрак ярармы? Белгечләр тернәкләнәчәк ди. Хәзер азотлы ашлама кертергә, төбенә өергә киңәш итә. В первую очередь необходимо провести на этих пострадавших площадях это подкормки минеральными водами. Иң беренче чиратта кырау суккан участокларга минераль ашлама кертергә кирәк. Өстәмә төбенә өергә. Суыклардан зыян күргән сабакларга стресска каршы препаратлар куллансаң яхшы. Россельхозцентр белгечләре анализ ясый башлаган. Бәрәңге үстерүче агрофирмаларга зур зыян килмәгән. Синоптиклар әйтүенчә, үткән 3 көндә Татарстанда үтә салкын һава торышы урнашты. Температура нормадан 5-6 градуска салкын булган. Бу Скандинавия антициклона керү белән бәйле ди белгечләр. Хәзер җылыта башлый дип ышандыралар. Ночь предстоящая еще будет довольно прохладной. Бүгенге төн чагыштырмача салкын була. 7-12 градус җылы. Кайбер районнарда +2-7 градуска кадәр төшә. Кырау көтелми. Иртәгә көндез 19-24 градус җылы. Ялларга температура 28 градуска кадәр күтәреләчәк. Яңгыр көтелми. Көньяк районнарда бераз яварга да мөмкин дип фаразлыйлар. Фәрүзә Мәчитова, Иван Сарафанов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.